Тинчурин театрында премьера «Әллә язмыш, әллә ялгыш» комедиясе. Ул рус язучысы Наталья Нестерова әсәре буенча татарчага тәрҗемә итеп сәхнәләштерелгән. Анда катнашу өчен театр коллективының яртысы сәхнәгә чыгачак. Премьерада 22 артист уйнавы көтелә. Яңа спектакльнең тагын нинди үзенчәлекләре бар һәм аны кайчан карап булачагын Гөлназ Сайфетдинова белеште. Һәр вакыт ниндидер маҗараларга, кызыклы вакыйгаларга юлыга Люция. Сәхнәдә сурәтләнгән 20-дән 45 яшькәчә гомере шулай уза аның. Спектакльдәге вакыйгалар чынбарлыктан алынган. Автор дустының тормышын сурәтли. Бүтәннәр шундый яркий персонажлар булгач инде, миңа анда шөпшен булып, менә шундый бөтен нәрсәгә шуның кадәр ышанып йөрүе, менә шунсындадыр инде аның авырлыгы. Біз бит инде уйнарга барысында ни күрсәтергә тырышка ияләшкән артистлар бит инде. Моңарчы мелодрама трагедияләрне сәхнәгә куйган режиссер Резида Гарипова өчен комедия жанрында эшләү яңалык була. Театр белән тамашачы арасын якынайтырга тели ул. Тамашачы өчен халыкчан әсәрне куярга булдым. Һәм бу әсәр хатын-кызлар турында, хатыннар өчен, ир кешеләргә дә кызык булыр дип уйлыйм. Спектакльдә аерым бер сюжет линиясе юк, вакыйгалар алмашынып тора, шуңа катнашучылары да күп. Театрның 22 артисты җәлеп ителгән. Миңа бик авыр булды әле, бик җиңел бирелә, рольләр мәсьәләсе ничектер гадәти булмаган комедия бу. Теге үзебезнең шын татар комедиясе бит инде классикаларда уйнаган бит инде без әйтеп. Әйбәт булыр дип өметләнәбез инде. Тамашачы спектакльне 16 һәм 30 июнь көннәрендә карый алачак. Театр сезонны гадәттәгечә премьера белән яба. Строительный урамы 11 квартира 9 кичке сәгать 7-дән килегез. Аллага шөкер. Әйтеп өлгерә алдым. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.